Бик жылы кабул итте тамашачы. Фәрит абый алдан планлаштырган, ничек дип әйтергә инде. Хәтта әйтәдер, менә монда көләчәкләр, кычкырыбрак сөйләгез дип, нәкъ шул җирләрдә реакциялар булды. Кычкырыбрак сөйләргә туры килде. Фәрит абый математик төгәллек белән әлеге спектакльне төзеп чыкты. Һәм без аңа әзер идек инде. Шуңа күрә мин теге ниндидер яңа космос, икенче планета ачтым дип әйтә алмыйм. Ничектер менә шушындый безнең дөрес юлдан барганыбызның нәтиҗәсе матур гына нокта куелды репетицияларга. Менә шулай дип әйтергә була. Премьера очень понравилась. Прям такая жизненная премьера, вот прям этого века, можно сказать. Нам очень сильно понравилось, хотя мы привыкли смотреть эти другие тоже спектакли, но это вот прям особенно, вот у нее какая-то вот энергетика хорошая, прям очень понравилось. Советую всем посмотреть. Biz иптәш кызым Ләйсән белән шушы премьераны карарга килдек. Берсен әйткәндә, күптәннән театрда булган юк, һәм бу премьера артистларның уйнавы гаҗәпләндерде. Бер кат терелдем, бер кат үлдем дип әйтәләр инде безнең халыкта. Бик тә ошады. Актерларның уйнавы, гомумән әлеге әсәрнең көн кадагына суы, шунда бик тә сирләндерде. Милләт, тел темасы, милләтебезнең киләчәге бүгенге көндә бөтен кешене дә тетрәндерәдер дип уйлыйм. Беренче мәсьәлә булып тормаса да сияси мизгелдә дип әйтик инде бүгенге көндә бу һәркемнең күңелендә яши торган шундый проблема. Бик шәп спектакль, әлбәттә бөтен кешегә дәгән киңәш итәм барып карап кайтырга. Әйткәндә мин үземне төштәге кебек хис итәм. Бөтенләй теге чит кешенең әсәрен караган кебек кереп киттем. Дөрес әйткәндә мин бүген инде бәхетле көн дип әйтергә мөмкиндер иҗат кешесе өчен. Беренчедән иң төп театрыбыз Камал театры һәм иң зур режиссерыбыз Шәнтәев һәм дебют спектакле инде моның турында безнең хыялланырга да мөмкин түгелдер. Әлбәттә, пьеса ул бер әйбер авторның, ләкин инде аны режиссер һәм актерлар, әйтик, театр хезмәткәрләре, иҗади коллектив бөтенләй тагын да күтәрә, тагын да үстерә. Мин инде әлбәттә бу очракта ничектер әсәрнең дә, авторның да, режиссерның да һәм артистларның да бер дулкында булуы дип уйлыйм. Һәм минем уйлавымча клип тә уйланып та карый торган спектакль чыккан кебек. Спектакль пьеса булганда әлбәттә ул ничектер мин бит инде үзем һәр хәлдә театр кешесе түгел. Прозаик буларак танылган дип әйтик инде, беренче чатта прозаик. Мин монда карап утырганда, шуннан да артистларның осталыгыннан һәм режиссерның талантыннан бик күп нәрсә тора икән дигән фикергә килдем. Әсәр бермә-бер көчәеп, аның акцентлары куелып, ничектер тагын да көчәйгән, яхшырган. Моның өчен бик зур рәхмәт Камал театрына.